أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'alaga har barcha maqtov sanalarimiz bo'lsin, muhtaram qardoshlar, hamd sanalarimiz irisha kursin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga direktorlarimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz, va salomlarimiz irishsin. Alloh taolo bizga ikki dunyo baxti ham darajasini nasib etsin, gunohlarimizni afv aylab, g'aybaratlarimizni qabul qilsin, hamda orttira kursin. Alloh taolo bizga, yuragimizga o'zini qarata, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarata, dinimizga, Qur'onga, ilmga qarata, bir-birimizga qarata muhabbat ilfat solsin. Muhtaram qardoshlar, endi bugun siyashib ketasiz so'zingiz bo'lar Alloh bilsa. Da'vat turunda, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dinni taratganda, kishilarga dinni erishtirganda nechik etib siyashgan, nindek usullar qo'llangan, ham nishlab uning da'vat qilуы hamda endi shu dinni taratuvi o'ngishli bo'lgan. Qay vaqtda biz o'zimiz so'rov beramiz, nishlab kishilar meni anglamay yoki anglarga tilamay, eshittirga tilamay. Nishlab men kishilarga mana shunday haq so'zlar aytsam-da, ular menga qarshi chiqalar, achulari keladi. Biz o'zimizga shunday so'rovlar berganimiz bordir. Bigirakda to'g'anlar arasida, yaqinlar arasida da'vat qilgan vaqtda ularga anlatgan, сөйләгән вакытта инде безгә шулай гаҗәпләнергә туры килә. Ни өчен дигәндә, бер караганда без аңлаешлы, бик тә кирәкле сүзләр әйтәбез. Ягъни кешегә Алланы кара торган, һәм дә инде Аллаһ Тәгалә каршында җәннәткә керә торган әйбер тәкъдим итәбез. Алар нишләптер баш тарталар. Кирәк түгел диләр. Бу безнең өчен, безнең күз алдыбызда бу аңлашылмый торган хәл. Бу үзенә күрә бер ахмаклык кебек. Мәсәлән, син кешегә алтын тәкъдим итәсең. Бер нәрсә кирәк түгел. Менә ал да бетте. Рәхмәтең дә кирәкми, оныт мине. Шулай бит бер нәрсәгә мәҗбүр итмә бу сине, ул сиңа әйтә, юк, кирәкми ди. Син кай вакытта гаҗәпләнеп карап торасың шулай бит. Нишләп әллә җүләрме бу кеше дигән шикелле. Шулай гаҗәпләнеп торалар. Берсендә мэриядан миңа квартира бирмәкчеләр иде. Шәһәрдән инде. Шуннан соң мен әйтәм, кирәк түгел дидем. Шуннан соң мине мэр үзенә чакыртты. Үзенә чакыртты да инде аңламыйм ди. Квартирадан баш тарткан син беренче кеше ди. Минем сине күрәсем килде ди. Инде дурак икән бу ди, шулай иттереп. Инде мен дә аңламыйм ди сине ди. Теге нишләп алай ди теге. Кешегә бит кеше сорап йөри квартирада, син ди алмыйсың ди булай да ди. Әйтәм, обычно әйтәм, гадәттә бер нәрсә бирсәләр, аннан соң алмашкан нәрсәләр сорыйлар, мин әйтәм. Шуңа күрә минем кемгәдер бурычлы булып йөрисем килми дип әйттем инде мин аңа. Ул әйтә, бер кемгә бер нәрсә бурычлы түгел ди, ал ди. Сиңа тәкъдим иткән икән ди, ал ди инде. Аннан соң әйтәм, алайса ярар, рәхмәт дип кулларны кысыштык та инде чыгып киттем. Бер миндә хәбәр. 10 ел булайны көтәм менә. Хаман юк әле. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә инде тору урынсыз калдырмады, ул вакытта тору урыны юк иде әле. Ләкин шулай да монда инде аның гаибе юк. Ул ихлас күңелдән бирде. Җиренә җиткезеп бу эшне эшләмәде аның ярдәмчеләре. Аның анда гаибе юк. Шуңа күрә кешегә бер нәрсә тәкъдим иткән вакытта, шулай бит иң беренче кешегә инде уй килә. Миннән нәрсә сорарлар икән дигәндер. Менә динне дә кешегә тәкъдим иткән вакытта ислам кабул ит, намазга бас тегеләй булай дигәчтен, миңа калса кешенең күңелендә беренче курку ул теге динемне сатам, тормышымны үзгәртәм дә түгелдер мөгаен. Шул. Бу миннән нәрсәдер сорый таләп итә дип иң беренче уйлары шул. Хәзер мин моңа керәм, буларның диннәренә, квартирамны, машинамны, тегесен монсын буларга яздырып бетерәм. Я булмаса да буларга нәрсәдер мин биреп торырга тиеш, нәрсәгәдер мин буларга тиеш булып торырга тиеш дип. Менә шулай иттергән уй бәлки киләдер шулай бит кешеләрнең уйларына. Чынлыкта, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә ислам дине ул бирүче, алучы түгел. Ислам кабул иткән кеше ул беркемгә бер нәрсә тиеш түгел, Аллаһ Тәгаләдән башка. Аллаһ Тәгаләгә ул булай да тиеш, ислам динен кабул итмәсә дә. Шуңа күрә дә менә кай вакытта без аңламыйбыз шулай бит, ислам динен тәкъдим итеп тә баш тарткан
кабул итмәгән кешеләрнең үз-үзләрен тотышлары. Нишләп, нәрсә булды, нәрсә җитми сезгә дип, менә шулай без бераз гаҗәпләнеп куябыз. Ләкин монда гаҗәпләнергә кирәкми шулай. Без әйтүче, җиткезүче Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә йөрәкләрне каплап куйса, инде йөрәккә шулай бит инде. Пәрдә элеп куйса, син нинди генә матур сүзләр әйтсәң дә файдасы юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туганнары арасында, абыйлары арасында да кафирләр, мөшрикләр булган. Әгәр дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе ислам динен шулай үзе таратучы булса, бу очракта алар ислам кабул иткән булырлар иде бер сүзсез. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм пәйгамбәр булып та аңа ышанмаган, аны кабул итмәгән, хәтта аңа дошманлык күрсәтеп, сугыш белән чыккан туганнары була Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шул ук Абу Суфьян, Абу Җәһлләр, ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең туганнары, чит кешеләр түгел алар. Әллә каян килгән, башка чит шәһәрдән килгән кешеләр түгел. Шуңа күрә монда гаҗәпләнерлек урын, әйбер юк, мөхтәрәм кардәшләр. Ләкин шулай да әйтәм бит, кай вакытта безне аңламасалар дип әйтик инде, шулай да без гаҗәпләнеп куябыз. Димәк, безнең дәгъватыбыз урынлы булсын өчен, һәм дә ки файдалы, җитемле булсын өчен нәрсә эшләргә кирәк? Беренче чиратта кешегә гади сүзләр белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гади сүзләр белән мөрәҗәгать иткән. Гади сүз аңлаешлы торган, менә кеше нинди телдә сөйләшсә, шундый телдә ул аңа мөрәҗәгать иткән. Катлаулы сүзләр, катлаулы терминнар кулланмаган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Я булмаса ниндидер теге әллә нинди, әлбәттә ул аның телендә теге сүгенеп сөйләшмәгән, ләкин гадилеге белән сөйләшкән. Мәсәлән, сез беләсездерме, юктырмы, Коръән үзе дә килгән вакытта 7 диалектта килә. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Коръәнне укыган вакытта гарәп кабиләләр аларның диалектында Коръәнне укый. Ахырдан кала рәсми рәвештә Курайш диалекты гына. Менә әле без укыган Коръән Кәрим ул Курайш диалекты, ләкин башта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм укыган вакытта Коръәнне аларның диалектына туры килеп укый торган булган, аларга шулай аңлата торган булган. Гарәп теле, сез белгәнчә, гарәп теле ул бер телдә генә түгел, анда диалектлар бик күп. Кай вакытта сез, мәсәлән, әдәби телне өйрәнеп гарәп илләренә барсагыз, гади кеше белән бөтенләй сөйләшә алмаска мөмкинсез. Әдәби тел китап теле, кай вакытта телевизор теле, хәтта телевизорда, киноларда да инде күбесенчә диалект кулланалар. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә менә шулай аңлаешлы, аңлашыла торган телдә мөрәҗәгать итә торган булган. Кай вакытта без, мәсәлән, татар телен белмәгән кешеләргә бәйләнәбез. Татар телен нишләп өйрәнмисең? Мин гел бабайларга гел ачуланам. Әгәр дә мәчеттә алар, мәсәлән, утыралар, мәчеттә утырган килеш, мәчеткә килеп керә икән, татар телен белмәгән татар кешесе, алар аңа ябырышалар, теге карчыга кебек ябышалар. Очып килеп, ташып әйттереп, атаковать тирле яктан. Шулай нишләп белмисең татар телен, нишләп сөйләшмисең, урыс мәллә, тегеләй мәллә, булай мәллә. Бу егет, әлхәмдүлилләh, намазга баскан. Бу егет эшләрен ташлаган, зинаны ташлаган, яшь егет, 20-30 яшьлек егет, шулай бит, зина кылмый, аракы эчми, хәләл эшләр эшләп йөри, шулай бит инде. Балалар үстерергә тырыша. Хәзер син аны мактыйсы урынга, молодец, рәхмәт, дөрес юл сайладың дип әйтәсе урынга, шулай бит инде. Син аңа иң беренче булып әйтәсең. Татар телен белмисең. Татар телен белмисең икән, намазыңның файдасы юк. Менә шулай китереп әйләндереп чыгарасың, шулай бит. Шуңа күрә кай чагында безгә кирәкми кешегә андый сүзләр белән бәйләнергә. Ул нинди телдә сөйләшсә, шул телдә син аңа мөрәҗәгать ит. Динне аңлатыр өчен. Син бит аңа тырышасың динне аңлатырга, туры юл таптырырга. Нәфсен кулга алырга. Әгәр дә инде аннан соң мөмкинчелек тудырасың икән татар теле өйрәнергә, бу вакытта инде бик әйбәт. Ләкин иң беренче чиратта шулай бит, син инде аңа аңлаешлы итеп мөрәҗәгать итәргә тиешсең. Менә бу шулай бит иң беренчесе. Икенчесе, төрле ысуллар кулланырга, дәгъват вакытында, сөйләшкән вакытта. Мәсәлән, ысуллар төрле булырга мөмкин, кешегә карап, ситуациягә карап. Кай вакытта авыл кешеләре белән бер төрле сөйләшәсең, шулай бит. Шәһәр кешеләре белән бер төрле. Фән өлкәсендәге кешеләр белән бер төрле. Ысуллар, төрле ысуллар кулланасың. Әгәр дә синең алдыңда хатын-кызлар булса, бер төрле, ирләр булса, бер төрле. Һәр берсенә, олы кешегә бер төрле, яшьләргә бер төрле. Буларның һәр берсенә дә гади сүздән башка шулай бит кирәк төрле ысул белән мөрәҗәгать итәргә. Мәсәлән,
авыл халкына дәгъват белән сөйләшүнең бик яхшы мисалы Җәлил хәзрәт шулай бит мәсәлән. Ул авыл халкына бик туры килә торган, аңлашыла торган итеп, аларның телләрендә, аларның ысуллары белән аларга динне аңлата. Һәм шуңа күрә аның нәтиҗәләре дә бар. Авыл җирләрендә, районнарда шулай бит, аның нәтиҗәсе дә бар. Нәтиҗәсе бик зур. Шулай ук менә мөхтәрәм кардәшләр, бу ысулларны безгә белеп кулланырга кирәк, алдында кем торганын син белеп торырга тиеш. Чөнки бөтен кешегә дә бер төрле ысул туры килми. Син нинди генә ихлас булсаң да, нинди генә матур сүзләр куллансаң да, ул кешегә туры килмәскә мөмкин. Шушы ысуллар дип әйтик. Яшьләргә мәсәлән аерым бер ысул кирәк, картларга бер ысул кирәк. Чөнки картлар алар үзләренчә, яшьләр алар үзләренчә шушы дөньяны кабул итәләр һәм аларның алдында икесенең дә башка төрле максатлар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, һәрберсенә төрле ысуллар белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям мөрәҗәгать иткән. Өченчесе, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям хисләр аркылы мөрәҗәгать иткән. Кай вакытта логика белән генә, фән белән генә кешегә yetkizib булмый, хисләр кирәк. Хисләр кирәк. Мәсәлән, хатын кызларга менә элек Коръәни Кәримдә шулай бит инде мөрәҗәгать ислам динен кабул итсен өчен шундый бер ысул бар. Ысул элек гарәпләрдә кызларын тереләй күмә торган булганнар. Бөтен кеше түгел әлбәттә, кайберәүләр шулай бит инде таралган гадәт булган, кызларын күмә торган булганнар тереләй. Кирәкми ул бала. Һәм Коръәни Кәримдә сорау бирелә. Мәсәлән, Бисмиллаһир-рахманир-рахим, ва изал мау'удату суилат би ай замбин кутилат. Һәм күмелгән баладан, кыздан сорарлар, син нинди гынах аркасында үтерелдең дип. Бу хис приемы. Бу хисле алым. Монда логика юк. Логика белән гарәпләр уйлаганнар, алар нәрсә дигәннәр? Хатын кызның, кыз баланың файдасы юк дигәннәр. Бунда логика. Ашый, эчә, эшләми, сугышта да сугыша алмый, файдасы юк, күмәргә кирәк. Логика. Логика шулай. Мәсәлән, хәзерге вакытта хатын кызлар аборт ясаталар. Баралар да аборт ясаталар. Нәрсәгә? Логика әйтә. Мин ул баланы туендыра алмыйм. Бер бала җитә, ике бала җитә. Нәрсәгә мин яратмаган бала тапканчы, шулай бит инде. Бу баланы табыйм, бу логика. Логика белән карасак, алар дөрес эшләгәннәр. Логика белән карасак, ике мужикның бергә торуы нормаль күренеш. Логика белән карасак, бер-берсен яраталар. Башка кешегә зыян китермиләр, шулай бит инде. Матур сөйләшәләр, сүгенмиләр, урламилар, таламилар, икесе дә эшләп йөриләр, шулай бит инде. Нәрсәгә аларга каршы чыгарга? Логика. Европа шулай логика белән, ләкин хисләр дигән нәрсә бар. Шуңа күрә хисләр белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям мөрәҗәгать иткән. Кай вакытта логика эшләми. Кешенең акылына мөрәҗәгать итәсең, эшләми. Кай вакытта кешегә әйтергә кирәк. Шулай бит, менә аракы эчмә, син бит үзеңне бетерәсең дип түгел. Кара син үзеңгә. Көзгегә кара. Менә балаңа кара, елап утыра шулай бит. Хатыныңа кара. Синең өчен эшли. Син исергәндә сине истерәп керә, чишендерә, нитә, шулай бит инде. Хисләргә мөрәҗәгать итәсең. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям дә хисләргә мөрәҗәгать итә торган булган, хисләр белән яраткан. Гомумән кеше акылга караганда хисләр белән күбрәк яши. Әгәр дә мәсәлән уйлап карасагыз, мужик шулай бит инде. Ул кеше гашык булса башы китә. Йокламый, эшләми, шулай бит актык акчасын әрәм итә башлый, лимузиннарга, чәчәкләргә, ниләргә. Монда бит логика юк. Монда хискә бирелгән, шуның белән шул. Менә шуңа күрә дә динне дә хис белән хисләргә мөрәҗәгать итеп була. Шулай мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям 4нче ысул итеп кулланган динне авырайтмагыз, җиңеләйтегез дигән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Яссиру ва ла тугассиру ва башширу ва ла тунаффиру." Җиңеләйтегез ди. Ягъни кешедән җиңеллекне таләп итәргә кирәк. Мәсәлән, кеше килә дә менә ислам динен кабул итәр өчен миңа нәрсә кирәк ди. Нәрсә кирәк миңа? Син аңа нәрсә дисең? 5 вакыт намаз, ураза, закат, хаҗ, 4 хатын. Шулай санап китәсең шулай бөтенесендә. Син аңа җиңеләйт. Нәрсә дисең? Ла илаха илляллаһ ди. Ла илаха илляллаһ Мухаммад расул. Шо син мөселман? Давай бүләй. Ту шаккатып калыр. Ничек инде мин мөселман шулай? Ничек инде мин мөселман? Чөнки мөселман булыр өчен иң ысул дингә керү, иң җиңел ысул ислам динендә. Бер диндә мондай әйберләр юк.
Мәсәлән, ислам диненең бар секталары, шиитлар мәсәлән. Анда бар Исмәгыйлия юнәлешләре, бар Галәвиләр, Алавиты дибез инде шулай. Аларда дингә керер өчен нәрсә эшләргә кирәк? 18 яшь тулгачтан гына сине кабул итәләр аларның үзләренең диннәренә. Анда аларның бара махсус йола, сине дингә кертер өчен. Син анда әйтергә тиеш Амас дип. Амас нәрсә дигән сүз? Гали Мөхәммәд Сәлман әл-Фариси. Ич Алла аларда. Амас дип әйтәсең. Шуннан соң әйтәсең ла илаха илляллах, ла илаха илля Гали дисең. Аллаһы Тәгаләдән башка Алла юк дисең. Шуннан соң 7 этап бар. Яшең арткан саен сине күтәрәләр. Этапларда сиңа күбрәк гыйлем бирә башлыйлар. Соңгы этапка килеп җиткәндә син намаз да укырга тиеш түгел, бернәрсә эшләргә тиеш түгел. Анда сиңа аңлаталар инде. Кыр'әнне дәрес укырга кирәк түгел, мәчеткә җиргә кирәк түгел, бернәрсә кирәк түгел. Сиңа анда ул диндә, ул сектада булыр өчен сиңа күпме тырышырга кирәк шулай. Ислам динендә андый нәрсә юк. Монда кирәкми сиңа инде анда көтеп торырга нәрсәдер, әллә нәрсәләр эшләргә шулай бит инде бар, син әзер түгел әле, бар, кит әле, тегеләй болай ит әле. Ла илаха илляллах, Мөхәммәд Расулуллаһ дип әйтсәң, ислам динен син кабул иттең, син мөселман булды. Ягъни кешегә җиңеллек белән динне аңлатырга кирәк. Әкрен-әкрен генә шулай бит инде ул дингә кереп, шулай динне үзе аңлый да башлый. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям озак сөйләмәгән. Мәсәлән, вагазлар сөйләгәндә кешегә мөрәҗәгать кенә озак сөйләмәгез. Әз генә. Кирәкле урында, кирәкле сүзне, кирәкле кешегә шулай бит инде кирәкле вакытта әйтергә кирәк. Бу дәгъватның асылы. Кай вакытта хәзрәтләрне чакыралар, хәзрәт давай вагаз, давай вагаз. Менә 1 сәгать сөйлә вагаз. Алар үзләре диндә вагаз сынаган кешеләр. Кай вакытта мәсәлән миңа әйтәләр, хәзрәт, менә балаларым мине тыңламый киләле, ашу торалар, вагаз сөйләле шуларга инде. Аларга инде 20, 25, 30, 35 яшьләр шулай бит. Син аларга хәзер утыртып, нишләп әнигезне тыңламыйсыз, сез фәлән, сез тегән дип аларга инде сәгать ярым, 2 сәгать сөйләргә тиеш син аларга шулай бит. Әниләре шуны таләп итә. Син алар өчен дошман. Аларның гомерен урладың син, ничә сәгать вакытларын урладың син аларның. Кай вакытта кешегә шулай бит дөрес итеп әйтелгән кыска сүз җитә, урынлы итеп әйтелгән. Күп очракта вагаз нәрсә ул? Вагаз ул утыртып сөйләү түгел. Вагаз ул сөйләшеп утыру. Сөйләшеп утыру вагаз. Шулай сөйләшеп утырасың мәсәлән. Үзара сөйләшеп утырасың, аралашып утырасың. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бит шулай, ашарга утыргаштын, балаларга нәрсә дигән? Я гунайя, шулай. Я гулам. И бала дигән. Сәммилләh, бисмиллаһны әйт. Кул бияминик. Уң кул белән аша, ва кул мимма ялик. Алдыңдагыны аша ди. Монда тегендә монда үрелеп утырма ди. Вагаз. Инде кыска вагаз шулай бит инде. Син баланы утыртып, атагызын тыңлагыз, анагызын тыңлагыз, тегеләй тегез, булай тегез, ул балага керми ул. Син утыртып, алай иттереп аларга әйтеп утыруың шулай. Урынлы вакытта әйтеп куйсаң кыска әйберне, бу инде файдалырак була. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Инна мин фикһир раҗули қисару хутабихи ва тулу салатихи." Ир кешенең акылы нәрсәдән тора ди? Кыска сүздән һәм озын намаздан. Сүзе кыска, намаз озын булса, бу акыллы кеше. Шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, инде бу алымларны кулланырга кирәк шулай. Инде иншаллаһ рус телендә дә дәвам итәрбез Аллаһ җырса. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о способах призыва, дагвата. Как обращаться с призывом, с дагватом к людям. То есть, как делать призыв. Дело в том, что сейчас мы очень часто жалуемся, что мир сходит с ума. Мы часто говорим там о Европе, об Америке и так далее, что там происходит. Этого сумасшествия хватает и у нас здесь тоже. И хватает этого сумасшествия и среди нашего народа тоже. Если мы посмотрим, например, как должны жить люди по исламу, как должны думать и вести себя, и как на самом деле себя ведут. Весь мир не подходит под эти критерии. Не то, что там Америка, Европа. Весь мир не подходит. А почему? А потому что они не знают
альтернативы. То есть они не видят, что можно думать и жить по-другому. Иногда мы с агрессией смотрим на все это, но ведь по сути они не виноваты. Как говорится, многие пророки говорили, да, прости им, ибо не ведают они, что творят. Да, как Иса алейхиссалям говорил, да, прости им, ибо не ведают они, что творят. Они не чувствовали вражду по отношению к своим врагам даже, потому что они понимали, что они не знают другого варианта. Другого пути не знают. А как сделать так, чтобы они знали другой вариант, другой путь? Дават. Надо рассказать, надо показать, что есть другой вариант, другой путь, другое мышление, другой способ жизни. То есть вот наш, так скажем, да, исламский. Потому что ислам – это не закрытая секта, не закрытая религия. Здесь нет обрядов каких-то посвящений. Мы не выбираем из толпы каких-то людей, только тех, кто нам нравится, например, там чиновники, только богатые, только, да, и так далее. К исламу открыты все. Все, кто хочет, принимает ислам, пожалуйста. Приходите. Это не какая-то там масонская ложа, да, и тому подобные вещи. Всякий, кто хочет, принимает ислам, и поэтому на заре ислама ислам принимали рабы. И рабы потом становились господами. Они становились учеными и уже в свое время преподавали своим бывшим хозяевам, давали уроки знания религии. Потому что у нас нет такого понятия сословия, кто откуда вышел. Если человек принял ислам, если он способен в религии в исламе, значит своими поступками, своей богобоязненностью и знаниями он возвышается. Но для этого нужно правильно делать дават. Нужно призывать людей. И то, что первыми принимали рабы ислам, да, это показатель чего? Что ислам – защитник угнетенных и слабых. Да, это показатель. Потому что если в какой-то секте или в какой-то там, так скажем, сообществе состоят одни богатые только люди, да, одни влиятельные, это толку нет от этого сообщества. Потому что это не защищает интересы людей. Ислам защищает именно интересы людей, причем всех людей. Где есть защита угнетенному, обделенному, там есть место и богатому, и так далее. Любому человеку. Поэтому вот таким образом, то есть мы и представляем и распространяем ислам. Но есть определенные способы, как мы делаем дахват. Вот, например, по-татарски мы рассказали несколько способов. На последнем мы с вами остановились на том, что людям надо говорить не долго, а четко, коротко, понятно. Иногда, когда мы говорим долго, какие-то уагазы, назидания и так далее, люди начинают уставать. Им надоедает это. Иногда, например, есть мусульмане, я сам иногда не люблю таких мусульман, которые рассказывают уагаз. Иногда мне звонят и начинают рассказывать вот передачу Малахова. Вот извините, я уж это приведу сегодня пример. Если эта женщина нас слушает, приведу ее в пример. Сегодня позвонила мне одна женщина и начала рассказывать. Я, говорит, посмотрела передачу Малахова, говорит, там один парень, говорит, поехал на СВО, потерял руку там, туда-сюда и так далее. Вот зачем он туда поехал и так далее. Я говорю, вы знаете этого человека? Нет, говорю, а тогда зачем вы мне это рассказываете, если вы не знаете этого парня, если вы не можете ему посоветовать или... То есть вот эти вот слова, это лишние слова, которые вообще не имеют значения ни в твоей жизни, особенно для того, кто слушает. И вот так начинается. Да? Иногда мусульмане действительно бывают заносчивые. Это заносчивость. Когда приходит и начинается там ду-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 ду, и уже хочется от такого человека бежать, уходить подальше. Поэтому, дорогие друзья, конечно, должно быть это в меру. Даже вот, например, Абдуллах ибн Мас'уд давал уроки по четвергам. Люди приходили, брали у него уроки и говорили, мы хотим больше. Это уже мусульмане. Это уже готовые люди, которые хотят еще больше знаний брать. На что Абдуллах ибн Мас'уд говорил нет. Нет. Он сказал, не буду, я даю уроки по сунне, как делал пророк ﷺ. Пророк ﷺ, он каждый день уроки не давал. Обычно он давал уроки в понедельник, четверг, пятницу. Особенно в четверг. Он не ходил по пятам людей, не выискивал там ошибки,
не приставал к людям на улице. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ненавязчиво делал вот такие вот назидания. Также, дорогие друзья, когда делаешь дават, нужно остерегаться слов, которые вызывают у людей антипатию. То есть ты говоришь им какие-то слова, а у них начинается ярость, противостояние. Ты должен уходить от этого. Если ты им что-то говоришь, и им это не нравится, лучше уходи от этого. Например, людям не нравится, когда ты указываешь на их ошибки и начинаешь их во всем поправлять и так далее. То есть у людей начинается обратное действие. Он знает, что он неправильно делает. И он начинает уже с тобой спорить, давать тебе отпор не потому, что ты не прав, или не потому, что он считает себя правым, а просто твоя манера, твоя атака не позволяет уже ему согласиться с тобой. Поэтому отойди. Цель не атака, цель не победить, цель донести. Поэтому отойди, остановись. Если им вызывает негативные чувства твои слова, попробуй другими словами. Например, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, очень хотел, чтобы его дядя, например, Абу Джахаль, принял ислам. Однажды, когда он постучался ночью к своему дяде там в дверь и говорит: «Прими ислам», говорит. Его дядя говорит: «Разве, я тебе не сказал, чтобы ты ко мне больше не приходил?» Пророк, саллаллаху алейхи, говорит: «Ну ты же, мне сказал, чтобы я днем не приходил, а я ночью пришел». То есть пророк, саллаллаху алейхи, да, он был настойчив, но не так, чтобы люди, например, враждовали, да? Он и в шутку, и с мягкостью, и с добротой, то есть говорил. Однажды в буре, когда была буря, уже песчаные бури, он вышел из дома и постучался в дверь Абу Джахаля. Тут Абу Джахаль говорит: кто бы ни стучал, он же не знает, кто там стучится, он говорит: кто бы ни стучался, говорит, сейчас, я выполню его просьбу. Потому что, говорит, в такой день может ходить только очень нуждающийся человек. Открывает, а там пророк, саллаллаху алейхи, стоит. Он говорит: что тебе надо? Я, говорит, хочу, чтобы ты принял ислам. Вот закрыл дверь, не принял ислам. Хотя он дал себе обещание, так скажем, да, вот таким образом. То есть пророк, саллаллаху алейхи, использовал эти способы, имел как бы понятие о жизни арабов и так далее. Но вот упрямый человек, он упрямый. Поэтому, когда вы начинаете уже дальше давить, становится только хуже. Есть такие, то есть упрямцы. Поэтому пророк Аллах Та'аля говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, уд'у иля сабили раббика бил хикмати валь мау'изати аль хасана, ваджадильхум биллати хия ахсан». Призывай на путь твоего Господа с мудростью и с хорошим увещеванием, и спорь с ними то, что лучше. То есть, когда споришь, ведешь диспут, применяй слова, способы наилучшие. Не так, как он, например, да, а наилучшие. Если он злится, то ты не злись. Если он нападает, это значит, что ты должен защищаться или тоже нападать. Нет. Будь спокоен, да, говори, не вызывай у него агрессию. Наоборот, попытайся тушить эту агрессию. Похвали его, если понадобится. Видишь, человек перед тобой сидит, высокомерный, джахиль там какой-то, да? Когда ты начинаешь его постоянно поправлять, у него агрессия к тебе будет. Поэтому ты говоришь в словах: да-да-да, я с тобой согласен, но так-то, так-то, так-то. Да, ты, конечно же, прав в этом вопросе. Вот есть другая ситуация. То есть иногда вот, применяешь такие способы, дорогие друзья. Пророк, саллаллаху алейхи, это делал. То есть это нравилось людям, так скажем. Также надо вести себя не высокомерно, не критикующе. Потому что иногда у нас это есть. Мы как бы высокомерно себя ведем, да? Ты там такой-то, ты вообще там алиф от палки не отличаешь, да? Ты какой-то куман курмеган, аузом иман курмеган, ты кто такой там и так далее, да? Поэтому такой надо использовать. Ты встал на намаз, альхамдулилля, 5 раз читаешь, свинину уже не ешь неделю, зина не делал 3 месяца уже. И ты хороший человек, ты чуть-чуть лучше, чем он, так скажем, да, но это не повод, чтобы ты был высокомерным, и свысока с ним говорил. Иногда мусульмане так делают, даже когда дает какой-то совет там и так далее.
очень часто, например, даже сами мусульмане другим мусульманам дают так делают совет. Например, мы же с вами уроки ведем. Вот вагазы у нас иногда выходят в YouTube. Вы знаете, какие там комментарии? Как люди, как мусульмане сидят? Ты что сказал там? Вот так, да? Там нет никакого назидания или там... Это все высокомерные. Там потом говорят, я думаю, что ты не прав. Там все. Я говорю, отвечаю им, я говорю, нет в исламе понятия «я думаю, я считаю». Есть в исламе понятие, вот Аллах Тааля сказал, пророк саллаллаху сказал, такой-то ученый сказал, например, да, и так далее. Если одно и то же говорят 2 ученых, 3, 5 ученых, да, с разных точек зрения, значит, это все правильно. У мусульман, к сожалению, вот нет уже такого правильного дагвата, без высокомерия. Ты должен понимать, что ты несешь добро. И ты хочешь поделиться с этим добром. Это не подачка, кинутая сверху. На, подавись там, да? Потому что ты хочешь вот так вот сейчас ему дать религию. А то, что ты даешь, это добро, которым ты делишься. Говоришь, вот, я узнал, что такое добро, благо, я познал счастье, теперь я хочу счастьем с тобой поделиться. Здесь не должно быть такого высокомерия и такого отношения, кого ты призываешь. Поэтому Аллах Тааля и говорит, бисмиллахи рахмани рахим, «Фабима рахматин мин Аллахи линта лахум». По милости Аллаха ты был мягок с ними. «Валякунта фаддан галитан кальби», если бы ты был жестким, жесткосердечным, «лянфадду мин хаулик», они бы отвернулись от тебя, «фагафу ганхум», прости их. Прости их. То есть Аллах Тааля говорит, мягко с ними общайся, прощай их. Также, когда Муса, алейхиссалям, пошел к фараону, да, фараон себя считал Богом. Себя считал Богом. Не просто язычник был, а себя Богом считал. Что сказал Аллах Тааля Муса и Харуну, алейхиссалям? Что он им сказал? Сказал, бисмиллахи рахмани рахим, «Факуля ляху каулян лаййинан». Говорите ему мягкие слова фараону. Хотя можно было прийти и сказать, ты там кусок того-то, ты себя считаешь Богом, а сам ходишь в туалет, там ты болеешь и так далее. Да, можно было так его оскорбить. Но они не оскорбляли фараона. Они сказали ему мягко. Делали дагват ему мягко. Аллах Тааля говорит, «Лагалляху ятадаккару ау яхша». Возможно, говорит, он вспомнит, опомнится, возможно, он побоится. То есть Аллах Тааля таким образом обращался даже к фараону. Также пророк саллаллаху был мягок, когда его спрашивали или когда к нему обращались. Иногда тоже бывает так, что некоторые, например, мусульмане или обладатели знаний психуют, сердятся, когда к ним обращаются. А пророк саллаллаху был мягок. К нему обращались рабыни, да, он был мягок с ними. Сумасшедшая женщина, как к нему подошла, начала донимать. Он проводил ее домой. То есть он уже не сказал, отойди там, ты сумасшедший, да, и так далее. Дети, когда к нему подходили, он с ними был мягок, разговаривал, и так добр, и так далее. То есть вот мягкость, это открывает многие двери. Также, дорогие друзья, пророк саллаллаху не оскорблял другие религии. Да, он логически говорил и спрашивал. То есть он говорил, вот Аллах Тааля тоже говорит, про христианство, например, говорит, да? Аллах Тааля обращается к Муса, к Гиса, алейхиссалям, говорит, о, Гиса, говорит, ты, говорит, говорил своим последователям, чтобы они считали тебя Богом и твою маму. Аллах Тааля говорит, Гиса, алейхиссалям, говорит, аузу биллях, нет, конечно, нет. То есть Аллах Тааля таким мягким образом обращается, спрашивает. И таким образом, то есть, людей не оскорбляет. Он не говорит, что боги такие, боги сякие там и так далее. Он говорит, если, говорит, ваши боги вам ничем не помогают, почему вы им поклоняетесь? Он даже логично, то есть, спрашивает. Это без оскорблений. Мы видели с вами момент, там, когда один дагестанский борец, будучи в Бурятии, там, сфотографировался, как будто он пинает Будду. Так не делают мусульмане. На него потом, да, уже чуть ли не дело завели там и так далее, он вынужден был извиниться. Да, это чей-то бог. Да, мы не считаем это богом, это просто кусок чего-то там, какой-то материи и так далее. Но таким образом оскорблять нельзя. То есть ты должен внушить им, пророк саллаллаху так не делал. Он сначала что сделал? Он сначала позвал людей к исламу, а потом они сами разрушили свои идолы. Поэтому вот это тоже мы должны понимать, дорогие друзья. Конечно же, в призыве надо начать прежде всего с себя. Если
ты сам не исполняешь то, что говоришь, это бесполезно. Это бесполезно. Сразу же говорят, а вот ты сам. А вот мусульмане, что вы делаете, что вы творите? Вот вы говорите одно, а вы что сами-то? Вот мы видим многих мусульман там и так далее. И поэтому в первую очередь, конечно же, воспитание себя, показать религию делами, не только словами. Это обязанность призывающего. Если мы будем некоторые из этих правил знать, использовать, иншаллах, возможно, будет больше пользы распространения ислама и так далее. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم جواد الكريم وسميع الدعاء